Гыйракта Рамади һәм Фаллужа шәһәрләрендә хөкүмәткә каршы кораллы хәрәкәтнең 5 юлбашчысының өйләре утка тотылды. Бу ике шәһәрдә Әл-Каидага бәйле саналган кораллы төркемнәргә каршы махсус чаралар дәвам итә. Америка Кушма Штатлары, Британия һәм Япония хөкүмәтләре Әфганстанда юллар, күперләр салу өчен алдагы берничә елда $286 миллион акча бирәчәген белдерде. Грантны дөрес итеп бүлүне Азия Тәрәккыят банкы үз контролена ала. Беренче проектлар 2017 елга тәмамланыр дип фаразлана. Беларуста вакытыннан алда тавыш бирү урыннары ачылды. Беларус дәүләт мәдәният һәм сәнгать университеты студентларына сайлауда катнашыр өчен ял көне бирелгән һәм башка кызыксындыру чаралары тәкъдим ителгән. Кеше хукуклары активистлары иң күп хәрәмләшүләр нәкъ алдан уздырылган тавыш бирү вакытында була дип белдерде. Грузиядә Тифлисның Асатияни урамында яшәүчеләр тирә-яктагы агачларның киселүенә ризасызлык белдерде. Бу урында күп катлы йортлар төзү планы бар. Төзелеш урынына килгән йөк машиналарын туктаткан пикетчылар әлеге проектның тирә-якка зыян салачагын белдереп, аны туктатуны таләп итә. Кыргызстанның Ош шәһәрен һәм Бишкектә урнашкан Үзәк Азия Американ университеты хезмәттәшлеге нигезендә авыл китапханәләренә ярдәм чаралары башланды. Университет үзендәге 4000 китапны авылларга җибәрде. Багдадта рәсем сәнгате колледжында елда оештырыла торган студентлар күргәзмәсе ачылды. Студентлар төшергән фото, рәсем һәм кинолар күрсәтелгән бу чарага Мәгариф министрлыгы рәсмиләре дә килгән иде. Соңгы елларда Багдадта бик күп сәнгать әсәре юк ителде. Кадими исламчылар сәнгатьнең дингә каршы булуын белдерә. Минскида Беларусь дәүләт информатика һәм радиоэлектроника университетында элекке чорлардагы компьютерлар һәм 80-90 елларда электрон җиһазлар күргәзмәсе ачылды. 100дән артык ретро җиһазлар арасында элек булган видео уеннар да бар. Буларның барысында диярлек бер студент җыйган. ЧП, но в принципе